Данный блок в автоматическом режиме измеряет. Жилнең юнәлешен һәм тизлеген билгели, туфракның дымлылыгын күрсәтә һәм явым төшемнәр күләмен санап чыгара. Әлеге махсус җайланма бик тиздән агрономнарның уң кулына әйләнәчәк дип белгечләр. Басу кырлардагы һава торышын хәзер лабораторияләрдән генә дә карап белеп булачак. Базируемся мы непосредственно в городе Казани. Әлеге җайланма үзебездә эшләнгән. Хәзер агрономнар басу кырларга чыкмый гына туфрактагы дымлылыкны, температураны билгели ала. Шуңа карап, кайчан су сибәсен, эшкәртәсен дә аңлыйлар. Җирнең һәрбер әйтергә кирәк квадратный метрында дип әйтергә була. Ул компьютерга кертелгән. Без инде аны бүгенге көндә университетта, аудиторияда, лабораторияда була торып, компьютердан ачып карап, прогнозировать итәргә була. Әлеге 200 гектар җир студентлар өчен эксперименталь мәйданчык. Биредә алар авыл хуҗалыгы техникасында эшләргә өйрәнә, яңа технологияләрне үзләштерә һәм шулай ук уңышны үстерү серләренә төшенә. Туфракның сыйфатын ачыклаучы махсус сканерда уйлап тапканнар. Аның ярдәмендә җирне 70 см тирәнлеккә кадәр күреп, тикшереп була. Мондый ачышлар авыл хуҗалыгында күптән кирәк иде диләр. Җирләрдә төрле мөмкинлекләре бар. Һәм аларга төрле таләп, һәм аларга шуңа карап технологияларында җайлашырга кирәк. Менә шу шартларда халыкны ел сайын ризык белән тәэмин итәргә кирәк. Азык-төлек белән. Татар авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институты да уңышны арттыру өчен яңа суллардан куллана. Арпаның тефкеч, эндан дигән төрләрен уйлап тапканнар. Шулай ук бодайның шәмәхә орлыклы Надира дигән сортын да үрчетәләр. Алар мул уңыш биреп кенә калмый, сәламәтлек өчен дә файдалы диләр. Уңыш бирә торган сортлар чыгару өстендә генә эшләмибез. Без аларның технологик яктан да яхшы булуларын карыйбыз. Аларның корылыкка чыдам булсын өчен андый сортларны да чыгарабыз. Авыруларга чыдам булсын өчен чыгарабыз һәм дә инде сыйфат ягыннан. Кыр көнендә катнашучылар төрле культураларны яңа технологияләр кулланып үстерү тәҗрибәсе белән уртаклашты. Инде киләсе елларда әлеге усулларның нәтиҗәсен күрергә өметләнәләр. Индилә Хөсәенова, Алмаз Зыйдинов, Яңа Гасыр каналы.